Делаем еще один шаг в развитии комплекса Танека. Менә шулай заманча җитештерүгә тагын бер җитди адым ясалды. Танекыда бүген Рөстәм Миңнеханов катнашында кокслау, газ фракцияләү һәм дизель ягулыгын изодопарафинизацияләү җайланмаларын эшләтеп җибәрделәр. Бу комплекслар эшли башлый, әлбәттә, бер ай, 2 ай эчендә бөтен документларны тәртипкә китереп, ул чынлап та эшли торган производстволар булачак. Бу объектларга гына 39 миллиард сум акча кулланылды. Ул бик зур ярдәм. Әле безнең алда планнарыбыз зур. Шуңа күрә үзегезнең хәйр-фатихадан калдырмагыз бу комплексны һәм безнең 10 ел эчендә монда 90 миллионнан артык нефть эшкәртелде. Әлбәттә, без горурланабыз. Танека безнең илебездә иң яхшы комплексларның берсе. Бүген предприятиедә технологик катлаулылык индексы 10 булса, киләсе елга ул 11дән артачак. Бу Европада технологияләр буенча иң алдынгы завод Татарстанда булачак дигән сүз. Яңа җайланмалар нефтне тирәнтен эшкәртү мөмкинлеген бирәчәк. Монда чыгарыла торган нефть продуктларының түрі арта. Әйтик, хәзер түбән температураларга чыдам дизель ягулыгын җитештерәчәкләр. Шулай итеп, Арктикны үзләштерү программасында да катнашалар. Производительность установки составляет 1,3 миллиона. Дизель ягулыгы елына 1 миллион 300 мең тонна күләмендә җитештереләчәк. Яңа җайланмаларны төзегәндә кулланылган җиһазларның 95% безнең илдә чыгарылган. Кокслау җайланмасы Танек өчен инде икенчесе. Ул аеруча авыр нефтьне җиңел углеводород һәм нефть коксын эшкәртә, металлургия сәнәгате өчен чимал булып тора. Бу җайланманы нибары 2 ел эчендә сафка бастыралар. Гомумән быел Танек бу эштә рекорд куйды. Барлыгы 7 җайланманы кулланышка керттеләр. Отчисление в Российской Федерации будет на уровне 87 миллиардов рублей, то есть увеличение на практически 37 миллиардов рублей. В Республике Татарстан это будет 5,6. Танек җәмгыятенең быелгы эшчәнлегенә нәтиҗә утырышта ясалды. 2021 ел алар өчен юбилей елыда. Предприятие кулланышка кертелгәнгә 10 ел. Шушы вакыт içендә оешма 90 миллион тонна нефть чималын эшкәртә. Завод төзелеше башланганнан бирле 470 миллиард сум инвестиция кертелгән. Нәтиҗә бүген Танек илдәге иң яхшы нефть эшкәртү комплексы ди президент. Президент предприятие хезмәткәрләре белән аралаша, аларның эш шартлары белән таныша. Биредә шулай ук 2 көнкүреш корпус ачылды, һәрберсе 900 хезмәткәр сыйдырышлы. Яңа биналар заводтан читтә, бу исә куркынычсызлыкны арттыру мөмкинлеге бирә. Гөлнас Сайфетдинова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.